хуҗалыгында заманча кооперативларның асылы нидән гыйбарәт? Аларның совет чорындагы райпо системасынан айырмасы ниде? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Аитова исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны шулай ук төймәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак нейтралитет формасында. Совет чорындагы менә райпо системасы җимерелгәч, авыл халкы өчен продукция сату проблемасы барлыкка килде. Менә бүгенге көндә әлеге проблеманы кооперативлар ни дәрәҗәдә хәл итә? Һәм гомумән аның асылы нидән гыйбарәт? Авыл хуҗалыгы өлкәсендә берничә төрле форма бүгенге көндә яшәп килә. Аны инде без әйтсәк, шәхси хуҗалыклар, крестьян ферма хуҗалыклары, шул вакытта бар безнең зур эшли торган холдингларыбыз бар, хуҗалыкларыбыз бар. Һәм шул вакытта безнең яңа юнәлеш булып тора, авыл хуҗалыгы эшкәртү кооперативлары. Алар инде үзләренә аерым закон кысаларында эшлиләр. Ул 193 федераль закон. Ул нәкъ менә шул авыл җирлегендәге эшмәкәрләрне, фермерларны берләштерә торган безнең кооперативларга юнәлтелгән закон. Ул инде райпо системасына, потребсоюзлар системасына караганда айырма буларак нәрсә белән гыйбарәт. Монда бу оешма, бу кооператив үзләренең членнарын берләштерә, аларга хезмәт күрсәтү өчен яки услуга күрсәтү өчен. Райпо системасында без әйтәбез инде иң беренче чиратта шундагы кешеләрне сәүдә белән, шул вакытта сәүдә шелтәр аркылы кирәкле товар белән тәэмин итү, һәм инде шәхси хуҗалыкларда күпмедер артык булган продукцияны алып, аны үзләренең магазиннары аркылы сату булды. Бүгенге көндә әйтәбез, инде безнең кооперативларның төп таләбе аларның эшчәнлегенең нәтиҗәсе булып, авыл хуҗалыгында җитештерелгән продукцияны эшкәртү, сатып алу, эшкәртү һәм сату 70%-тан артыграк булырга тиеш. Менә райпо системасы бу таләпләргә бер вакытта да туры килә алмады. Шуның өчен 193 федераль закон кысаларында безнең бу кооперативларга яңадан менә әйтәбез юнәлеш бирелде, яңа юнәлеш һәм әйтәбез инде дәүләт ярдәме каралды. Без соңгы 3 ел дәвамында гына да дәүләт ярдәменә без әле тагын әйләнеп кайтырбыз. Мен әйтеп китәсем килә, ул бу юнәлеш күпмедер кешеләрне уятып җибәрде, күпмедер кешеләргә җан кертте дип әйтсәк тә була. Әле без моның башлангыч этабында гына торабыз. Авылларны җанландыру шулай ук, шулай бит, авылларның бетү проблемасында шулай ук хәл итә торган үзенә күрә шундый бер юнәлеш. Гомумән алганда кооперативларны арттыруның төп максаты нинди, Камер әфәнде? Кооперативлар, әйтик, мен бер-ике сүз генә әйтеп китәм. Колхозлар тоже кооперативная системада иде. Но ул кооперативная системада аларның собственностьлары юк иде. Главное әйтик кооперациядә ул үзенең собственность белән керә кооперативка. И шул собственностьны ул әйтик кооперативның эшенә тапшыра. Яннан соң икенче аныңда не бар? Алу, сату, переработка әйтик ул кооперативта. Но алу-сату арасында жиына добавленная стоимость. Ул добавленная стоимость, әйтек, пропорционально доля участия, кем инде фермер күпме китергән продукция, переработанный, аннан соң сату шелтәр аша үткәргән, шунда образованный, ул дополнительно перераспределяться итә. Гади тел белән әйткәндә, элек әгәр дә, мәсәлән, авылда, колхозга бөтенсендә, мәсәлән, казларын җыеп ала торган булсалар, аннары күмәк итеп үстерә торган булсалар, ул колхозныкы була бит инде җыйгач. Монда шунда яшәүче халыкка алар үзләренә алалар үстертергә, шулаймы? Анысы да шулай. Үстергә генә түгел, перерабатывать итәргә дә, үстергән фермерлар үстергән продукцияны перерабатывать итәргә. Аны әйтик, шундай нигә китергә, чтобы сәүдә шелтәренә биреп, ул сәүдә шелтәрендә дә шул продукцияны реализовать итәргә мөмкинлекләре була. Шунарга күрә кооператив, Ришат Рашитович әйтеп китте инде, ул
бергә кушым ясый. Фермерларны да, шәхси авыл хуҗалыкларны да мөмкинлек бар икенче авылда эшләүчеләрне дә бергә ештырып эшләргә. Менә кемнәрне әлеге кооперативларга кертергә алырга телисез? Күбесенчә менә безнең районнан килгән кунакларыбызга сүзне бирик әле. Илшат абый. Ширатта кооперативка менә без Зәй районында оештырдык Зәй кооперативы. Иң беренче чиратта җитештерүгә төп игътибар бирүче эшчән фермерларны, шулай ук шәхси хуҗалыктагы берничә баш мал тотып, берничә баш сыер тотып, сөтен куярга белмәгән интегүче эшләргә теләге булган, үзенең абзар каралты курасы көчле булган дип әйтик, эшләргә мал тотырга, мал сөючән кешеләрне җәлеп итәбез беренче чиратта. Чөнки хәзерге көндә беркемгә дәгән сер түгел, 12-13 тәңкәгә сөт сдавать итәрләр авыл хуҗалыгында, фермерлардагы шулык проблема белән капма-каршы киләләр. Шуңа күрә менә бездә Зәй районында беренче буларак агропарк төзелеп бетеп килә. Безнең республика җитәкчелеге бик зур өлеш кертте инде, үзебезнең министрыбыз, ассоциация фермеров. Без шунда сөтне үзебез җитештергән сөтне менә бездә бар унлап фермер күп сөт җитештерүче, шулай ук шәхси хуҗалыкларны да шунда җәлеп итеп сөтне эшкәртү, сөтне упаковкага тутыру һәм магазиннарга тарату, шулай ук ит эшкәртү, ярмалар эшкәртү буенча эш алып барырга уйлыйбыз. Беренче чиратта бик актив эшләүче фермерларны, инициатив фермерларны, шәхси хуҗалыкларны җәлеп итәргә дибез. Кемнәрне мәсәлән кооперативка алмаска тырышасыз, Сәмир әфәнде? Сез үзегез гомумән шәнлегез нидән хәбәр Безнең кооператив бит инде техника белән связан. Без услуга күрсәтергә дип техникалар алдык. Шуңа күрә безгә үзебезгә җәлеп итәбез. Без кем кайсы фермерлар безнең мал тота, аларга корма әзерләү өчен синаж, силоса белән без шуңа күрә кем животный асты белән күбрәк мал имит итәләр, шуның белән шитәргә тырышабыз, шулар белән аларга услуга күрсәтергә. Безнең ни шундый, безнең кооператив. Бер яктан караганда шул кадәре дөрес оештырылган система бит инде. Шулай бит, ни өчен ул кайбер районнарда бик яхшы алга киткән, Раиф әфәнде, кайберләрендә юк? Дөрес әйттеләр инде. Китапча булды бу. Ничек эшләргә тиеш кооператив нәкъ дөрес. Шулай булыр. Һәм менә бу Илмир әфәнде, Илшат әфәнде аларның кооперативлары бүгенгә республикада без үзебез барып иланып күренгәнчә әйбәт кенә эшләп киләләр. Ләкин андыйлар бик күп түгел шул кызганычка каршы. Мин аны үзем уйлап карыйм да шундый фикергә киләм. Менә кооперативларга член әгъза булып керү өчен бар бит анда ике төрле взнос та икегә бүленә. Берсе бар әгъза взносы гына, икенчесе бар пай, милек взносы. Кооперативка берләшеп эшләргә теләүчеләр арасында, мәсәлән, сез әйттегез, шул казын булмасын алып, анда әгъза взносы, членский взносны гына түләп эшләргә теләүчеләр бар. Ә менә пай взносы белән кергә теләүчеләр бик күп түгел шул. Гадәттә ничек була? Менә Иман Камил, Илмир әфәнде шулайдыр ул. Беренче вакытта башланганда кооперативны кемнәр берләшеп башлаган, менә шулар пай взносы белән утыра, яшиттән яңа кеше керми. Ни өчен? Чөнки бер-береңә ышану дигән әйбер булырга тиеш. Кызганычка каршы безнең җәмгыятьтә әле бу без әле моңа үсеп җитмәдек. Минемчә, менә һәрбер кешенең үзендә бер-беренә ышану, аның илдәге экономикасы да бәлки шуңа тәрәдер. Чөнки иртәгәге көнгә ышаныч бик аксый бит әле. Бер причина. Аның икенче причинасы да бар. Нигә соң паевой взнослар белән әйтик, фермерларда, шәхси авыл хуҗалыкларында кермиләр кооперативка? Нигә диясез сез? Доходлары нинди фермерларныкы бүгенге көндә? Игенне сатыпмы була? Мин нәкъ шуңа ишарә ясадым. Илдәге икътисадта, экономикада бик ышанычлы. Шуларга теге бер яктан икенче якка акчаны салып, фермер үз ягын һаман карыйсы килә. Шуңа күрә бар икенче причиналар да. Яннан соң өченче причина да бар. Монда әйтеп киттеләр инде районнарда. Нигә соң төрле районда төрле кооперативлар развиваться итә. Хуҗалар, район хуҗалыкларына да ничек алар карыйлар ул кооперативлар. Кызганычка каршы районнарда хакимиятләр тарафыннан, җитәкчелек тарафыннан кайдадыр менә шундый яшел ут, кайдадыр менә мондай кызыл ут.
Күпме гомумән андый Раиф сезнең сүзгә, Камер Үзәгәй сезнең сүзгә, безнең әле хәбәрдарлык та җитмәй. Аның өчен инде әйтергә кирәк, без бит әйтәбез, менә хакимият ул кемнәр белән эшли, без авыл җирлеге башлыкларын укытабыз, без хакимият органнарына хатлар җибәрәбез, шулай бит инде актив, үзебезнең активка җибәрәбез. Гади халыкка, шул клубка чыкмый торган, урамга чыкмый торган кешеләребез дә бар. Алар иртән чыгалар кырга, фермада, шулай бит инде. Аларга бу кооперативның әле мөмкинлекләре барып җитмәгән. Шуның өчен инде безнең менә этабыз башланды. Әйтәбез инде, кооперативлар эшчәнлегенә яңа сулыш әгәр бирелгән икән, әйбит, аны хөкүмәт юкка гына уйлап чыгармаган. Менә безнең президентыбызның Владимир Владимирович Путинның 7 майда кабул иткән яңа указы, 204 номерлы указы нигезендә милли проектлар барлыкка килде. Шул милли проектлар кысаларында федераль программа төзелеп ята. Ул федераль программаларның һәрберсенең юнәлеше булачак. Менә кооперативларны үстерү, фермерларны үстерү, кичә эшмәкәрлекне үстерү, һәрбер хакимиятның да индикаторы булачак, һәм алар бу эшне эшләргә мәҗбүр булачаклар. Әйтмешлек теге җир бирергә, урын бирергә. Без бергә эшләмәсәк, бер менә Илмир кебек, Илшат кебек җегетләр генә башкарып чыга алмый. Монда сез әйтмешлек, менә аңлашучылык бөтен җирдә дә булсын өчен, менә бу указ инде безне бөтенебездә эшкә юнәлтәчәк. Гомумән алганда безнең республикабызда күпме үз көче белән үз колхозын булдырган һәм авылдашларына эш тәэмин иткән кешеләр. Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан біз заманча кооперативлар хакында сөйләшә башладык. Аның асылы нидән гыйбарәт һәм республикабызда менә андыйлар күпме дигән сорау күтәреп калдык. Реклама китер алдыннан Ришат әфәнде. Мин башлап әйтәләм, безнең инде кооперативларга кергәндә 204 безнең бүгенге көндә рәсмиләштерелгән кооператив, теркәлгән кооперативыбыз бар. Шуларның инде бөтенесе дә эшли дип без әйтә алмыйбыз. 80-ннән артыграгы менә бүгенге көндә тулы канлы итеп эшли торган кооператив бар. Шуларның бары тик 300-се генә бүгенге көндә менә акча белән денежный кредитный кооператив, калганнары алар безнең менә авыл хуҗалыгы кооперативлары. 29 шул кооперативка без дәүләт ярдәмен бирә алдык. Алар грант рәвешендә бирелделәр, грантларны тоттылар 3 ел дәвамында. Һәм инде шуларга карап, бүгенге көндә грант алыр өчен дә менә берләштерү йөзеннән дә һәрбер районда әкренләп кенә бу кооперативлар төзелә. Менә быелгысы төзелгән кооперативларның да саны 20-дән артып китте. Шул күзлектән чыгып без менә әйтәбез бит, эшен башлап китәр өчен. Кооперативка нәрсә кирәк? Иң беренче чиратта менә бүленми торган милек фондына алар кертергә тиеш күпмедер акча. Шул пай чыга да керә ул һәм үзенең өлешен керткән кооператив членына да. Менә шул күзлектән чыгып без башлап китә торган фермерларга менә яңа проект кабул иттек. Проект президент белән расланды. 5 миллионга кадәр менә эшен башлап китүче кооперативка быелгы елны без 50 миллион сум акча карадык. Менә ул акчалар тиз арада грант рәвешендә башкарылып чыгачаклар. Безнең мөмкинлек бик зур. Менә уйлап карагыз. Бүген Татарстанда 465 мең шәхси хуҗалык теркәлгән. 5 меңнән артыграк безнең крестьян фермер хуҗалыгы теркәлгән. 465 мең хуҗалыкның бу безнең халык сан алу мәгълүматлары буенча безнең саннар. Шуның 160 меңендә генә әйтәбез натураль хуҗалык алып барыла. Яки ул терлек тота, яки ул анда яшелчәлек белән шөгыльләнә, бакчачылык белән шөгыльләнә. Менә шул 160 мең шәхси хуҗалыкларны һәм шул вакытта 5 меңнән арткан фермерларны безгә менә бу кооперативларга берләштерергә кирәк булачак. Әйдәгез әле бер видеозма карап узыйк, аннары дәвам иттербез. Хәерле көн, безнең кооператив инде 2016 елда ачылды. Шул елны грант алдык бу буенча. 2017-дә без 50 тонна ит җитештердек. 2018-дә 500 тонна хәтләрен өметләнәбез. Безнең кооперативта 3 фермер эшлиләр. Без 45 кенә хәтләр үстереп,
күркәне аларга җиткерәбез. Күрке үстерәләр 45 көнгәчә, менә бик алга киткәннәр Мадияровлар. Мин шак кына килешәм, бу алдан язылган сюжет булгандыр, Камил Мөҗәһит. Бүгенге көндә безнең индейка әйтәбез, кооператив индюжина хәзер Мадияровларның башлангычы белән төзелгән кооператив бүгенге көндә быелгысы елда инде 5000 тоннага якын күркә ите җитештерәчәк. Анда менә шул хәтлек үсеш шул менә шунда эшләтергән фермерларның тырышлыгы, аларның үзләренең тырышлыгы. Яшь кешеләр шушы эшне башкаралар, шулай бит. Ул 45 көн тота, аннан соң икенче фермерга ул күркәне сатып бирә. Ул фермер үстерә шул күркәне, аннан соң яңадан кооперативка китерә, суярга китерә. Кооператив аны суеп предлагает, син үзеңме сатасың, или доверяет безгә сатыргамы. Вот шулай иттереп, бергәләп, мотор иттереп эшлиләр. Шуңа күрә аларның развитиелары да бик күп. Яннан соң Ришат Рашидович әйтте инде, ит вот җиткереп карарга кирәк 5000 тоннага кадәр ит. Зур, без санап та карадык. Бер районның зур районның итен bir кооператив җиткерә. Бер район итен. Моның үрнәк мисаллары бар инде шактый. Каза сораучылар менә шул Мөслим Давидны барыбыз да беләбез. Ирек абзый, Шакирзан Шәһәмәдев. Ул бүген шулай безнең тапшыруыбызга киләсенә киләгенә алмады. Мин уйлыйм әле ул шулай безгә фикерләрен җиткереп башка тапшыруларда. Ни өчен соң кайберәүләр шулай хәбәрләшеп эшләүгә бик уңай карашта, кайберәүләр барыбер сүлпән эшне алып баралар. Кайсылар безгә бу эштә мисал булып тора алалар. Фән ягыннан кооперациянең төп максаты ул иреклек булырга тиеш кеше ягыннан. Бүгенге көндә менә коллегалар да әйтеп киттеләр, ул менә кеше ягыннан иреклек кайбер чакта юк була. Ул дәүләткә дә иреклек юк, күршеләргә дә кайбер чакта иреклек юк дип әйтим, иреклек дип түгел инде. Доверие дип әйтим. Бер-беренә ышанмыйлар, кеше ышаныч дигән әйбер юк. Менә бүгенге көндә цифрларны әйтеп киттеләр инде. Безнең менә крестьян фермер хуҗалыклары 10%-ка якын сельхоз бөтен продукцияны чыгара. Менә крупный товаропроизводителләр дип әйтим, сельхозпроизводителләр 47%. Калганнары 455 гаилә фермасыларына килә. И менә шушыларны, менә минемчә инде, менә бу фермерларның кулында, менә шушы 10%, менә шушы 455 мең гаиләне берләштереп безгә кооперация итәргә кирәк. Инде белән Швецияны карасак, безнең бүгенге көнгә кооперацияларның кулында азык-төлек сәнәгате кулында. Бүгенге көнгә ассоциацияларда азык-төлек сәнәгате аларның кулларында түгел. Ул һәрбер үзенең хуҗалыгын, һәрбер үзенең предприятиенең үзенең хуҗасы. Ул үз бәясен куя. Ул, конечно, рынокка карый, но күбесенчә барыбер үзенең условияларын диктовать итеп тора. И бүгенге көнгә аларның интереслары юк, анда алып барып үзенең продукциясын бирергә. Алтын капка дигән безнең кооператив, ул менә шул ышанычларга төзелгән кооператив бит инде. Анарга ышанып, фермерлар аның продукциясын, җитештергән продукция, сенаж, силос шулай бит инде. Аны алырга тиешләр. Әгәр сыйфаты булмый икән, уларга икенче тапкыр сенаж салырга бирми. Без менә шул мисалга керәбез. Бүген әйтәм бит, шул Илнур Мадияров, ул үзе комбикормны сатып ала. Ул бит инде фермерлардан ала, яки төзелгән кооперативтан. Чит илдә бу әйбер әйтәбез, аларның бәхетенәдер, безгә кызганыч, гасырлар буена дәвам итә. Без бит әле әйтәм, башлангыч этапта торабыз. Безгә бер-беребезгә берләшер өчен, ышанычны булдырыр өчен бик күп итеп эшләргә кирәк. Әле 2-1 туганны берләштерү бик авыр. Ә монда 3 аерым кешене берләштерә кирәк. Бергә бер мәктәптә укыган, бер авылда тәрбияләнгән, ул кеше әйтә, мин эшләп килеп аны баетырга тиеш дип. Менә шуңардан чыгып китә алмыйбыз бит әле без. Шәһәр әфәнде чыннан да килешми мөмкин түгел. Шушы мәсьәлә бик мөһим мәсьәлә бу. Шәһәр әйткән. Менә шушының өчен нәрсә эшләргә кирәк дигән сорау булырга тиеш беренче чиратта. Аның миңа калса беренчесе гади генә дәүләт ярдәме бирүдә түгел. Чөнки кызганычка каршы безнең соңгы вакытта дәүләт ярдәмен алу ул вакытлыча файдалануга гына кайтып кала. Кайбер эшмәкәрләр авыл хуҗалыгында хәйләкәрәк кешеләр тарафыннан дип әйтим. Гаилә фирмасы оештырган булып бирәләр. Кызганычка каршы вакыты беткәнче генә эшләр дә, аннар бик кешеләр юагында түгел. Кооперативлар буенча да шул хәл күзәтелә башлаган иде.
Югыйсә авыл хуҗалыгының бу бит инде киләчәге, авылның бетмәгәне. Менә шушы бер-береңә ышаныч булсын өчен, мин менә махсус бүген шалтыратып чыктым. Үзем элек соңгы 1 ел эчендә төшергән кооператив әгъзаларын җитәкчеләренә сорашып. Әйтмәдем монда киләсемне, ләкин сораштым. Эшлисезме әле, бергә эшлисезме әле, ышаныч бармы әле дип. Күбесендә кызганыч каршы, бу председательләрендә, рәисләрендә түгел, аның белән бергә эшләгән членнарында, әгъзаларында гына, пайчылар түгел алар. Взнос белән генә эшлиләр. Алар уже быел бернинди файда күрмәгән анда эшләп. Бары шул ук бәядән эшлибезгә, сөтне дә шул ук бәядән алабызга тәкъдим итә. Безгә аның белән эшләүдән ни файда диләр. Аның өчен миңа калса, һич югы айга бер шушы кооператив әгъзалары белән җыелышып, бөтен финанс күчешне, хәрәкәтне ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк. Җитәкчегә күпме теге бухгалтерия хисапларына, чыгымнарына күпме прибыль табыш калачак, кайчан бүлешәбез. Менә шу шәйберләр ачыктан-ачык сөйләшенмәсә, ул булмаячак. Алар бөтенесе уставта язылган. Шуңа күрә устав әйтик, аларның тормышлары, кооперативларның тормышлары. Но без икенче якны да карыйк. Ничек безнең сөт хакы безнең илебездә? Ничек кооператив шул сөт хакы илебездә кышын бер төрле күтәрелә, җәен совсем төшеп китә. Шуңа күрә кооперативларга җиңел түгел эшләргә, табырга кирәк. Кадр ул сөтне реализовать итәргә яхшы хак белән. Шуңа күрә безнең кооперативлар бүгенге көндә, әйтик, Фаиза Мөслим районының сөтен Косерга кадәр итә, Свердловская областька кадәр итә, Томская областька кадәр итә, чтобы именно кооперативная система файданы ничектер табырга. Алай булырга тиеш түгел. Тиеш түгел, аны кооператив кына түгел, гадәти трейдерлар да илткәли шулай ук читкә. Ул шарыкта нинди аермасы каласын, гадәти сөт җыючы трейдерлардан, гадәти ниндидер ипошниклардан кооперативның. Илнең экономикасы бөтен кешегә бер үк кырын суга. Шулай, килешәм мин. Сөткә бәя, икмәккә бәяләр уйнау, тискәре суга. Но икенче организационно-правовая форма, әйтик, кооператив булмаса, добавленная стоимость фермерларга да, кооперативларга килмей ул. Мөмкин булса, менә күпмедер килешәм, күпмедер килешмим дип әйтергә була. Безнең менә бу программаларның кысаларында язылган күпмедер таләпләр бар. Әгәр әйтәбез бит инде безнең илдә шундый бер Советлар Союзы вакытында шундый бер әйтем йөри иде, кайсы гына заводка деталь ясарга бирмә, аны бөтен сөмбергә җыйсаң автомат Калашников килеп чыга дип әйбит. Бүгенге көндә безнең кайсы гына кооперативны алма, дәүләт ярдәм аламы, ул күпмедер эшләгәннән соң бер кешегә, шәхси кешегә бәйләнгән булып чыга. Яки о формасында эшли. Менә шуны булдырмасын өчен без таләп итеп куйдык, һәрбер кооператив оешканда ул үзебезнең төзелгән ревизионный союзга әгъза булып керергә тиеш. Ревизионный союз менә бу эшчәнлекне тулаем тикшерә, 2 ел үткәннән соң, кооператив эшләгәннән соң, грант алганнан соң, һәм инде бүген көндә безнең ачык мисалларыбыз бар. Без бүген бирдек аларга шундый кискәрмә бирдек. Ул кооперативны алар яки менә шу устав нигезенә туры китереп эшләп китәләр яңа баштан, яки алынган акчаларны, дәүләт акчаларын кире кайтаралар. Үткән елдан ук бөтен акчалар федераль казначействолык системасы аркылы үтәләр. Һәрбер тиенен без күреп торабыз, дәүләт максатчан тотылганмы, кая киткәнен. Бу да бик мөһим. Һәм үзенең акчасын да кертергә тиеш шунда кооператив. Аннан соң дәүләт акчасы арасында 40% кооперативның да акчасы. Пока кооператив шул 40%-ын кертмәй икән, ул акчаны дәүләттән ала алмай, казначействодан. Шундый ниләр бар, капкалар. Тагын бер нәрсә әйтәсем килә, ул менә кооперативлар ачыла, аны дәүләт кенә контролировать итеп бетерә алмый. Барыбер кооперативлар бүгенме, иртәгәме сифат дигән нәрсәгә килеп терәләчәк. Бүген көндә бит ничек? Игенче иген үстерә, игенне бездән фермерлардан перекупщиклар сатып ала дагын, үзләре без аларга тиешле керемне ала. Сөт тәдәген шулык. Әгәр дә без менә кооперативлар артында Ришат әйтүенчә билгеле сонда гына грант бирелә икән, кооперативлар артык икән. Ул бит табигатьтә дәген шулай, сойланыш бара. Көчлерәкләр җиңә, кем сифат белән. Ул хәзерге көндә ярый теге спредлар, менә теге генетически модифицированный дип әйтегән
инде продуктларны эшсезрак булганга кеше кызыгып ала. Но бит хәзерге вакытта тенденция бөтенләй икенче төрле китте. Кеше барыбер экологик яктан чистарак продукция ала. Әкренләп, ләкин бик әкренләп әле моңа таба Бик киләләр. әкренләп, или шундый кая бара. Хөрмәтле кунаклар, күрүгезчә, әле кооперативлар заманча, кооперативлар хакында сөйләшкән вакытта беренче чиратта без бүген өлгердек әле аны оештыру турында гына. Нинди проблемалар белән очрашырга туры килә, һәм нинди чишү юллары бар, нинди ярдәм кирәк бүгенге көндә кооперативларга. Моның турында без башка тапшыруда сөйләшербез. Бүгенгә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.